Selam oğlanlar ham kızlar. Kişki saat 10 etiyeniler yukarıga yattı. Demek biraz gına hareketlenip, biraz gına şayartıp da alsak buladır. Karşılığınız TMTV Totar Müzikal kanalında Totar yaşlar için örüyana programma TMA Totar Müzikal Avangard. Yaş başkarışılar turunda sim bilirge tilegen yanılıklar, mine degen muzika, internet, bular borысы da mında. TMA'da. Eminim isim DJ Vas, gittik. Җитте кояш кыздыра, üstüбездәге киемнәр саны кимегәннән кими бара. Кемдер җәйге каникулларын авылда әби бабасы янында, кемдер шәһәр тузанын иснәп, кемдер җылы якларда уздырмакчы була. Вероника Кузнецова белән Гөлназ Батталова 31 май көнне Төркиягә юл тоттылар. Дөресрәге самолетка утырып очып киттеләр. Кызлар аэропортта регистрация узган арада мин аларга шалтыратырга өлгердем. Бик озакка түгел бер атнадан әйләнеп кайтачакбыз диделәр алар. Кызларның иҗатларын яратучыларга супер яңалык. Төркиядә төшкән беренче фотографияларны алар ВКонтакте сайтында һәм Twitterда күрәчәкләр. Сондугаштай күңелем минем талыга кунмасын, кызлар сәлей күңелдәге берләре узмаса. Кинога чакырмадың, тындырма, каттырмадың, чәчәкләре иснәтмәдең, сөйгән дип әйтмәдең, чакырмадың, шишмәгә озатмадың, кичәдә әле йөрисең, юкка бушка типмәгән. Кинога чакырмадың, тындырма, каттырмадың, чәчәкләре иснәтмәдең, сөйгән дип әйтмәдең, чакырмадың, шишмәгә озатмадың, кичәдә әле йөрисең, юкка бушка типмәгән. Кинога чакырмадың, тындырма, каттырмадың, чәчәкләре иснәтмәдең, сөйгән дип әйтмәдең, чакырмадың, шишмәгә озатмадың, кичәдә әле йөрисең, юкка бушка типмәгән. Кузнецова, браво! Батталова, синең чират. Юкка чыкты кочагымнан, синең йөрәгең кабат кайтмас күңелемә. Әйткән сүзләрең бик янымда булсаң гына, тоям бәхетне, ләкин югама, ялгыз калдырма мине мәхәббәтне. Кит, кит, кит янымнан, син сагындырма, юк, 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 ялынма син, ышандырма. Кит, кит, кит янымнан, син кире кайтма, кире кайтма. Кит, кит, кит янымнан, син сагындырма, юк, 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 ялынма син, ышандырма. Кит, кит, кит янымнан, син кире кайтма, кире кайтма. Җәй клип төшерү өчен менә дигән сезон. Барс Медиа продюсерлык үзәге тарафыннан бу җәйдә күп кенә сыйфатлы клиплар төшереләчәк. TMTV каналы бу клипларны әлбәттә инде сезгә үз вакытында күрсәтәчәк. Җәйгә кергән шук музыкаль видеолар белән шатландыручы артистларыбыз безнең бар. TMTV онлайн рус сайты хәбәр иткәнчә, Ленар Сайфиев үзенең өр-яңа клибын бик тиздән безгә күрсәтәчәк. Ленар сер булмасын әле дип җырласа да, безгә клипның сюжеты чыннан да сер. Әмма яшь башкаручы Ранил Нуриев җырына төшерелгән клипның үзекләрен без бүген үк күрә алабыз. Дөресрәге, әлеге клипны ничек төшергәннәре хакындагы кыска гына фильмда. Ажиотажны озакка сузмыйк, карыйбыз. Не отдает? Сел на бордюрный камень, ем яйца. Мы сегодня снимаем клип на катке. Меня поставили вот на конек. Ранее нарцисс был. Блин, такой классный дубль был. У меня чешется лицо. Снимайте себя, пожалуйста, а? Вот как вы коряво стоите на коньках.
говоря, роман. Я не болею. У тебя с кем роман? Рамиля. Регина. Рамиль. А можно еще вот это снять? Big brain, brain. Big beat banging in the back of my brain. Big brain banging in the back of my beat. Beat, big beat. Ой. Упал. Оу. Ура, я тебя поздравляю, это первое падение. Ты забыл, что нас... Песок везде. Полный песок. In the back of my brain. Ранил Нуриев сахнада өзін бик иркін тұтап. Клип аның бірінші визит карточкасы болса, 14 февраль күнні Эрмитажда озған Изгі Уәли дискотегінде қатнашуы. Егітнің фанаткалары барлыққа келуіне менә деген сәбәп болды. Миңа нәрсә булгандыр, шаярмый гөлми идем, дөньяның матурлыгын күрмәдем. Берни дә кызык түгел, юктан да төшә күңел, нигә шулай икәнен мин белми идем. Син минем янымда, бардым я көлә хәзер, мин бөтен дөньяның кочарга әзер. Син минем янымда, барлык тәмре хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Кімдір клип шыра, кімдір альбом шығара. Шулайық я, шулайық талантлы Эльмира Нагимова бұл күндерде өзінің бірінші альбомын презентациялады. Альбомның исеме «Ярат демим» деп аталса да, Эльмираның яратылышлар саны моңа қарап артқан гынадыр. Альбомда мені қызықсындырған 2 трек бар. 17-ші номер астында «Ярат демим» жырына ремикс, 18-ші трек астында «Ташлама» жырына ремикс. Нақтағы әлігі композициялар ярдәмендә Эльмира Нагимова безнең татар музыкаль авангард программасына килеп тә керде. Ярат деймим, көтмим, өметләнмим, хәлемне дә белмәделәсәм, җитә миңа. Син бәхетле булсаң, хисләремнән минем көлмәсәң. Ярат деймим, көтмим, өметләнмим, хәлемне Hisslərimdən minəm gülməsən, hisslərimdən minəm Хәзер җырчыларның иҗаты һәм тормышы уч төбендә. Чөнки күбесе интернетта, күбесенчә ВКонтакте.ру сайтында бар. Аларында соңгы яңалыкларын, музыкаларын, фотоларын язып баралар. Озак уйлап тормыйча, безнең танцпол йолдызларында интернетта мин карап чыгарга булдым. Индива, бу пластик кызыбыз яшь аудиторияны бик тиз ялап алды. Сәбәпләрен дә беләм. Моңарчы татар эстрадасына җитеп бетмәгән пластика, менә дигән тавыш, һәм әлбәттә инде мизгелләр җырына төшерелгән сыйфатлы клип. ВКонтакте социаль челтәрендәге аватаркасында Индива 2 егет арасында тора. Кемнәр алар дип сораучыларга җавап бирәм. Уңда җырчының продюсеры, сулда сон продюсеры. Алмаз Шәрифуллин, Айфара төркеменең солисты. Аның страничкасын караган арада мин кызыклы фактка тап булдым. Алмазның шәхси сайты бар икән. Һәм ул http опа. Күпме генә кирип карасам да, мондый адрес юк диде миңа интернет. Ләкин бер шылмагыз, Алмазның үй телефоны да бар. Аңа шалтырата аласыз, кодын тапсагыз.
Мөнир Рахмаев, интернетта ул юк. Өйләнешкән көнне статусына кызлар мин өйләндем, мине башка борчымагыз дип язып куйган иде ул. Хәзер гомумән үзен контакттан удалять иткән. Белмим, үз теләге беләнме, әллә инде хатыны Адель ярдәме беләнме. Мөнир белән онлайнда сөйләшергә теләүчеләр, алдан ук борчылмагыз. Җырчының контакттагы фейкларда эшсез ятмый. Салават Минниханов соңгы статусына һәм фотографияларына ышансак, җырчы күбекле вечеринкалар оештыра башлаган. Беренче фотографиясыннан күренгәнчә, заказ Единая Россия партиясыннан килгән. Демәк, Салаватның депутат статусына да узак калмады. Фирдус Симаевның көндә бәйрәм, көндә туй, көндә концерт. Моның дәлиле Фирдусның статуслары. Фирдус Татарстан белән генә шикләнми, менә мәсәлән соңгы концертын ул Самара шәһәрендә куеп кайткан. Бер караганда җиңел бит. Концерт өчен рекламага акча түләргә кирәкми, афишалар ясатырга кирәкми, контактка язып куйдым да, шуның белән шул. Интернеттагы йолдызларны тикшерүне алдагы программаларда дәвам итәрбез. Әлегә унытканчы үзебезнең координаталарын да әйтеп узыйм. TMTV каналы ВКонтакте.ру сайтында, Twitterда һәм YouTube'да бар. Соңгы яңалыклар, премьералар безнең сайтта tmtvonline.ru. Хәзер сезгә әзерләп куйган сюрприз. Хәтерләсәгез, октябрь аенда Татар радиосы үзенең 10 еллыгын зурлап Татнефть аренада билгеләп үтте. Безнең карарга 10 мең халык җыелган иде. Әлбәттә, алар сәхнәдә һәрбер җырчыны күзәтте, һәрбер биюләрне карады. Ләкин сәхнә арты һәм гримеркада ниләр майтарылганын күрми калды. Шуңа күрә эксклюзив бәйрәмнең сәхнә арты. Бары тик тымада. Bugün zor bayram olacak. Şimdi tagın 10 minuttan başlanıp gider. Я не знаю, что сегодня будет в конце вечера, тем более, что сегодня будет ночью. Вот. Но мы все-таки ожидаем чего-то грандиозного, чего-то такого выдающегося, чтобы все блестело, чтобы бах, чтобы было в конце. Ну что ты на меня направил свой микрофон? Ну я не умею ничего говорить в камеру, простите. Ничего не умею. Простите. Все нормально, все нормально. Уберите камеру, я не умею. Я не умею давать интервью. Уберите камеру. Там меня показывают, там меня. Это правда она? Да, это правда я. Ул кабат кайтты, ул яңадан зур сәхнәдә. Гөлназ Сафарова, баршыл. Гөлназ Сафарова, я Микрофон сузалар, я нәрсә сөйләйм. Мин сиртеп кенә әйтәм. Гөлназ Сафарова кияүгә чыкты. Байрамовның хыялы тормыш кашты. Чөнки ул шундый зур залда, зур тамаша залында, әлеге зур концертны минем кебек йолдыз Гөлназ Сафарова. Ну, блин, Тухаман, Искәндәр Хайруллин, Искәндәр Хайруллин. Закали Балужин, Искәндәр Хайруллин. Барысы да аңлашылды. Күпме можно инде Искәндәр Хайруллин, нәрсә? Әйт, бер-ике сүз, әйт. Мен аннан яхшырак, что ли? Яхшырак булды була. Рәхмәт сезгә бигезү. Булады сезнең әйтте. Сау булды. Сау булыгыз булды. Бал бар. Кертмә узган.
kaşları Sayri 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 sağındıra başladı Ey halma kaşları sayri sandu Мы азартные игры не играем, это в козла, в козла. А сенде де бар ма шундай бир? Это, короче, веревки. Если ты давай, я снимаю тогда, я не хочу быть твоим этим. Блин, как ты, чтоб ты меня... Пародируют, что поделаешь? Но здесь социально такая вещь, что пародируют. Tek bir so'zing yetar bugun borasında xarita Что вы скажете про сегодняшний концерт, дискотеку? Великолепно, ошеломлен, поражен. А почему не танцуете? Пока отдыхаю. Нас мы уже танцевали сегодня. Конечно. Чечетку? И чечетку тоже. Totar radiosuna un yaş. Benim ko'zlarda shu. Totar radiosuna un yaş. Totar radiosuna 10 yaş. Totar radiosuna un yaş. Totar radiosuna 10 yaş. 10 yaş. 10 yaş. 10 yaş. 10 yaş. Nerede düşürdün sen beni? Bir ko'ngilda davom etar Totar radiosuna un yaş. 10 yaş. Un yaş totar radiosuna. В смысле? Un yaş. 10 yaş. Totar radiosuna un yaş. Totar radiosuna 10 yaş. Totar radiosuna un yaş. Это круто. Totar radiosuna un yaş. Ура! Totar radiosuna un yaş. Құтлıyım deyim. Totar radiosuna un yaş. Benim jurlisim var. Пока-пока. Yandırganda kiydirgan siymashirdan siydirgan sening qarashing Aytar so'zim yurakda seni bitmingga keraklar ko'zim qorasin Yandırganda kiydirganda siymashirdan siydirgan sening qarashing Aytar so'zim yurakda seni bitmingga keraklar ko'zim qorasin Я поздравляю себя, потому что я работаю здесь 5 лет, и Totar радио с 10-летием. Мощно сказал. Вот. Финтифлюшки. Ключи, Я бы это его сердце подбирай. никогда не одел бы это. Потому что ол ауыл жігіті. Потому что я не голубой. А вот настоящий пацан, который на протяжении уже многих лет радует нас своими песнями, Эльдар Ахметов. Эльдар, скажите, пожалуйста, вы не гей? Нет, ты ошибся, Роберт. Я ошибся то, что уже подошел к нему. Kışta yazda bir artlı Tırallar şulay üte Totar radiosuna un yaş. 10 yaş. Ура! Totar radiosuna un yaş. 10 yaş. 10 yaş. Ура! Татар радиосына 10 yaş. Un yaş totar radiosuna. Ага. Вообще не надо. Что вы говорите, а? Поздравляю вас. Что вы говорите? Здоровья вам, Не надо, счастья. не надо. Как не надо? Надо. Не надо. Долго-долго Деньги жить. дайте, деньги. Güçlü güçlü alkışlar dostlar Мында біздің ресторан. Да, меня. Мына қалған мында өзіңіз көріп тұрасыз, бифштекс, сахарный пудра, қимметлі алтыннан ішленген вилкалар. Заварка әрбірсі вручную жиылған Қытайда. Су, бұл су білесің қайда? Казанкадан мақсус фильтрлар аша өткен. Һәм әлбәттә инде просто город. Ой, блин, смотри туда. Suyam deyip suyavlarini yolg'ani biti yolg'on Yolg'oniga ishonishim mintile bo'lgan Biz yıldızlar parasını okuruz çünkü biz özümüz yıldızlar. O натуральный yıldız. Yıldızlı jüri, de yıldızlı jüri. Bu da самый yıldızlı jüri. Benim bütün jirim yana Bütün jirim yana Balkı Prямо мен
Вот! Ошпе начальники! Ошпе намана-манакон! Adaşsam Kurıkıma kuzun uğrım Qabat yaratırga Suyulurga hem suyarga Sin barsına layık bu dünyada Bəxtini duyup yaşarga Как думаешь, сколько весит хомяк? Сколько весит? Сколько весит хомяк? Весит хомяк? Средний вес хомяка. Хомякны bilmeyim, tovuqni bilam. Ko'pmi? Tovuq endi ne? Kukey bilan 3 kilo bo'ladi, bo'lay kilo yarim. Спасибо. Kukey turunda sürüyor. Ey, tovuq turunda sürüyorlar. Xomyak deydi, сколько весит? Men aytam tovuqni bilam shu, men xomyakni bilmayman deyman. Сколько весит абри? Abrimi? 33 000 suolchan. Sharofi bilan 25 ming, короче. 25 ming suolchan. Sen esa bilasizmi? 82 xomyak. Shulaymini? Mana shundan chiqib bir xomyakning og'irligini belgilaymiz senga. Sen vay meni ko'rmaysan Ay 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 shitayrisan Ko'pmi gashita baylar Bo'la qo'shib beraylar So'rama hallarimni Aytaman bir kimga-da Ko'zimdan yoshlar tomida tamam Aytaman bir kimga-da So'rama А, это тот самый человек, который шьет все на свете. Ты не сошли ты сам дохода. Корали сенин бит менен мында көрүнөйт, ана көрүнсөң, анда кетине. Так держать, что всегда было на уровне. Siz birdan bir radio, biling'iz shuni ham o'zingizning darajalaringizni har vaqtda saqlag'iz. Jirchilaringiz ko'p bo'lsin, motor shirlar sizdan har vaqtda. Туган көн торты, әйдәгез әле, алкышларга күмәгәлеге, матур күркәм, баллы, тотлы тортыбызны. Туган көне белән Татар радиосы. Торт тяжелый? Тяжелый. Таныш җырлар эфир киңлегендә, шат хәбәрләр, котлау сәламнәр. Сөю назларына сусаганны, Татар радиосы иркәләр. Татар радиосы синең белән, көндә бәйрәм, көндә тантана. Сәлам Казан, сәлам Татар иле, яхшы кәеф бездән башлана. Татар радиосы синең белән, көндә бәйрәм, көндә тантана. Сәлам Казан, сәлам Татар иле, яхшы кәеф бездән башлана. Сәлам Казан, сәлам Татар иле, яхшы кәеф бездән башлана. Яхшы кәеф бездән башлана. Татар музыкаль авангард, татар эшләренең телевизион танцполы. Харатланып безнең белән бу заманнан артта калма. Әмин диджейва сезгә бары тик сыйфатлы татар музыкасын тыңларга киңәш итәм. Пока.